Кел, сәғат алғанда шәр 1, 2, 3, 4, әйдә дәрескә. Соберемся вместе, мы друзья. Будем поусерднее даже муравья. Тик-так, часики идут. 1, 2, 3, 4 на урок зовут. Тизрәк җыелыйк та дуслар бергә. Өйрәник татар телен, әйдә. Алихан, bu нинди хәреф? Дөрес, урыныңа утыр, дәресне башлыйбыз. Азим, bu нинди хәреф? А. Дуслар, сәлем! Сәлем! Өйрәник татар телен, әйдә. Без малайлар белән авазларны ишетергә өйрәнәбез. Дуслар, сез дә безгә кушылыгыз. Малайлар, тыңлагыз әле. Ат сүзендә ничә аваз бар? 2. Шар сүзендә ничә аваз бар? 3. Дөрес, Азим, булдырдың. Хәзер бик авыр бирәм. Тыңлагыз. Шәби сүзендә ничә аваз бар? 4 аваз. Ай, малайлар, сез бигрәк акыллы. Былай булгач, сезне яңа хәреф белән таныштырмыйча булмас инде. Без әзер. Малайлар, мине тыңлагыз. И, пи, и, мән, и, шик, и, тик. Бу сүзләр нинди авазга башлана? И. Дөрес, Алихан, дуслар, таныш булыгыз. И хәрефе. Бергәләп кабатлыйбыз. И. Карагыз әле, малайлар, иреннәр комашаулыймы? И. Әтешләр. И. Идә сузык авазмы? Әйе, Алихан, дөрес, сузык аваз. Хәзер без сезнең белән бер уен уйныйбыз. Мин әйткән сүзләр и авазына башланса, кул чабасыз. Уенны башлыйбыз. Ит. Итек. Читек. Ай, сезне алда булмый. Дәвам итәм, тыңлагыз. Имән. Билмән. Ширек. Ирек. Алихан, син ни кул чакмыйсың? Ялгыш. Дәвам итәбез. Иртә. Исем. Ишек. Булдырдыгыз, малайлар, утырыгыз. Дуслар, сез бу уенны әти-әниләрегез белән уйнагыз. Мин хәзер сезгә сүзләр әйтәм. Сез бу сүздә ничә аваз барлыгын әйтергә тиеш. Һәм менә бу схемаларга карап, и авазының урынын табырга кирәк. Азим, бу нәрсәм? Бу кит. Кит сүзендә ничә аваз бар? 3. Булдырдың, кайсы схеманы сөйлисең? 3 чакмакны. И авазы сүзнең уртасында ишетелә. Алихан, бу нәрсә? Бу печи. Печи сүзендә ничә аваз бар? Печи, дүт. Дөрес. Кайсы схеманы сөйлисең? Дул салмакны. Булдырасың, Алихан. Дуслар, сез ничек эшләй алдыгызмы? Хәзер бергәләп хәрефләрне кушып укып карыйбыз. И хәрефе алдан килә. Идән соң о хәрефе. Димәк, укыганда и хәрефе ага таба бара шикелле. И, а. Бергәләп укыйбыз. И, а. Укуыбызны дәвам итәбез. Беренче юлны Алихан укый. А, и, а. Алихан, син барсын да укып бетердең, булдырдың. Азим, син да укып күрсәт инде. А,
I, E, I, A, I, A, I, A, I, A, I, A, I, A. Aferin dostlar, bugünге соңғы биримni тыңлайбыз. Хайвандар поездға билет алганнар. Өзләре койсы вагонга утырырга белмиләр. Әйдәгез аларга булышабызмы? Әйдә, булышабыз. Алихан, бу нәрсә? Бу ат бönче вагонга утыра. Азим, бу нәрсә? Бу ишәк. Икенче вагонга утыра. Алихан, бу нәрсә соң? Бу әтәч. Өченче вагонга утыра. Малайлар, булдырдыгыз, күрәсезме, поезд китте. Сүзләрне дә кабатлап алыйк әле. İpi, imen, ишек, итек, ишәк, әтәч, ат. Сау булыгыз! Тизрәк җыелыйк та, дуслар бергә, өйрәник татар